Ее дом Асадуллаева не понимали, завидовали и хода не давали, препятствовали. Она говорила правду. Правда говорила, поэтому у нее были... Она чувствовала фальшь, ее не обманешь. Когда она пришла последний день репетиции, мы с ней начали петь «Тяфтилян». Вот эта песня, такая песня. Мы планировали, вот. Поэтому я благодарен, что у меня была возможность заниматься. Она, поскольку мы, чтобы развить духовность, надо иметь и материальную основу. Она материально поддерживала. Когда мы ставили концерты, она мне всегда отблагодарила. Вот. Она всегда жила для народа, вечера проводила и всегда полный стол. Вот. Поэтому я ожидал, что его мужа пригласите. Это была не только правая и левая рука одновременно. Если бы не муж, если бы не муж, она бы не достигла такого уровня. Не получилось. Я пробивалась по всем адресам, по всем телефонам. Не удалось мне сообщить ему время. У нее было, я, конечно, она у меня 23 года занималась без паузы. Она мне не придала, она была в искании. Она у одного, второго, третьего сразу Асиков. Килә дә, Рифкат без вас не могу. Китә инде это ищет, ищет. Урыска да она в искании. Так и делают. Все время в искании, все время в искании. Рифкат Алиевич, давайте, килдем, давай, поем. Она зло не держала, она была чистая. Чистая. Вот. Еще раз хочу, это необычный голос. Редкий дар, который владеет урысча да, да, многоплановый. Аллаһ Тәгалә бирә. Вот. Дальше что хочу сказать. Все. Халык ее любила и любит в памяти, когда она на полный зал. Она держится красиво. Ну, у нее много, она, у нее была искренность и чистота. Это наше время трудно. Душа. Душа, душа, Душа. Душа, душа. Ничего не жалела, ничего не делала. Вот. И знаете, она очень была из интеллигентной семьи, есть такое выражение, учителями, врачами, стариками, родителями, Ярдәмче. Больными не использовали. Она никогда бер сүз дә каршы бармады. Ярый, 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 ярый. Поэтому Аллах дала ей все абсолютно. Байлык-то, байлык — это ее жизнь, это голос, это все. Она оставила диски, телевидение, радио, шулай. Вот. Все. Поэтому его оценят еще позже, не сейчас, позже оценят. И очень этот самый, всегда мы с одним числом оценим. Мы еще об этом пообщаемся. Булды, рәхмәт сезгә, Асиков. Да. Аллага шөкер. Әле ниме гафу итегез мине, мин инде в синдром учителя люблю учить. Хәзер инде без как ближе к Корану. Нурзидәгә дога, если вы не против, пожалуйста. Аллага Не шөкер. против. Давайте. Указывайте. Одну секунду. Чәйләрегез, чәйләрегез кемгә Бар, кирәк? бар. Абыстай укыды бит, Рифкать Алиевич. Юк, сезгә бирәсез, укыгыз. Укыгыз. Әле беләсезме, я вам открою секрет. Все, все, все. Все, әзгенә, булды, булды. Аллах Тәгалә, Он совершенно, к ним постоянно обращаться нельзя. Бер сүз белән генә обращайтесь. Аллах Тәгалә ярдәм бит. Все. Аллах Тәгалә яратмый күп кешеләрне. Нидә мәҗлестә не растаскивайте күп халыкны. Аллах Тәгалә бер сүз белән аңлый. Аллах Тәгалә любит тишину и спокойствие. Бик не надо болтать, я уже болтаю, инде лектор инде бит инде, кая, укытучы бит инде. Шуның өчен доганы укыгыз кыска гына, коротко, ясно. Иң зур сүрәләр Фатиха сүрәсе, Аятул Курси и Кулиху. Шуны укысагыз, бөтенләй каран чыгарган буласыз. И шуның өчен догаларны, которые вот аннары, не забудьте слова, шул дога сез укыган бөтен илдә, бөтен дөньяда, бөтен мусульманга тарала. Бөтен дөньяга, Индиямы булсын, Америкамы, исемнәрен не обязательно перечислить. Это человечески придумано. Шуны, шуны, шуны. Дога үзенә таба. Они сделают. Шуның өчен һәрвакыт кыска гына кирәк укырга. Фатиха сүрәсе, Аятел Курси, Аятел Курси и Клюха. Субхан раббика раббил гиззати гамма ясифун ва саламун алал мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин. Бөтенләй Раббана атина фид дөнья хасаната ва фил ахирати ва кина азабан нар. Амин, амин, амин. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Шул җиткән. 3 минутта укыйсыз да, җиткән шул бөтен дөньяга тарата. Не надо слишком много утомлять других. Аллах Тәгалә яратмый күп мине. Коротко, ясно. И когда вы просите Аллаха, обращаться нельзя постоянно. Он находится в спокойствии, гармонии. Сез когда по пустякам обращаете лишний, Аллах Тәгалә обращать нужно полголоса. Аллах Тәгалә ярдәм итсен. Потом очень я вам открываю большой секрет, который вы не знаете. Вот это наши руки. Күрәсезме? Это антенна. Ленин лекторы куллары белән шулай нитәләр. Күрәсезме? Это парализация воли человека, это управление. Минем кулларымда, хәзер видите, я руками делаю. Сезне мин кулымда тотам, управляю. Вы все управляете. Даже не дышите. Антенна. Шуның өчен И не дает другим. Нет, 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 блядь, антенна, хочу, я хочу. Сильно не махайте, а то Антенна. Тихо, тихо, тихо. Белмисез. Тихо. Беләсезме? Кул белән шуның өчен абыстайлар, кайчан укыйсыз? Смотри, шул сүздә язган Аллаһ сүзе, Аллаһ. Шуның өчен тапкыр укыдыңмы? Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаху акбар. Все, стресс уходит, никого не видите. Вы связываетесь с Аллахом, поскольку слово здесь что? Аллах. Вы приняли Аллах на себя, не шиляр, не так. Смотрите, я уже засну. Не удивляйтесь, сейчас засну. Это сила. Поэтому кайчан укыйсыз, картлар, галимнәр нишләр, укыйлар да нишләр нам? Аллаху акбар. Вот так надо, что ли? Без слов. Тайна. Тайна. Тайну раскрывать нельзя, тайну надо сохранить. Не надо расшифровать. Как понимаешь, так понимай. Ханда укыганда нишлисез? Укыйсыз да белгәнеңә бер сүз әйт. Если у вас болезни, аласыз 2 стакан су, тәһарәт аласыз. Шунда әйтегез 41 тапкыр Бисмилла, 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 бисмилла. Аннан әйтәсез. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Вы лечились водой. Вода она святая сама по себе, абсолютно любая вода. Шул кулыгыз белән нишләдегез? Алланы приняли. Все, бөтен болезнь да кирәк, дару да эчмә, тынычлана. Аллага шөкер. Рәхмәт. Кабул итсен, да. Рәхмәт. Да. Кабул булсын. Менә шушында бөтен Рифкать Галиевич. укылган догалар Да. алдына барсын. Ә хәзер безгә Кабул булсын. Менә хәзер можно миндә? Юк, Нурзиләгә сүз бирде, пожалуйста. Да. Рәхмәт сезгә. Шушында бүген кич без менә монда килдек. Рифкать Алиевичка зур рәхмәт, Хәсән апага зур рәхмәт безне чакырганыгыз өчен шушындый. Без Ләйлә белән инде бик күптәннән беләбез. Рифкать Алиевичка бергә йөрдек, концертлар бергә. Подольскига бардык, ул әйтә миңа, син татарча матур сөйлисең. Син минем концерт куймак телим Подольски шәһәрендә. Син барырсың әле, минем концертымны алып барырсың, диде. Бик күп еллар элек инде. Ничә елдар, ел бардыр, белмим. Вот без анда концерт куйган идек. Дом национальностида ничә мәртәбә концерт куйдык. Вот, аның үләренә бик күп калмаган иде инде. Без сөйләштек аның белән телефоннан. Ул әйтә: Син укы әле, ди, минем ирем бик авырый, ди. Мин сиңа, ди, күргәч, ди, садака бирермен, ди, шулай ди. Ну, шуны күрешмәдек без аның белән. Ире авырый иде бит аның. Онкология, да. Да. Вот, борчылды инде ул бер ире өчен. Ну вот. Не перебивайте, укыганда не пи- Бүген инде мин абыстай бик матур укыды, төрле дә аңлатты да, укыды да. Тукта, сорау бирәм. Ты живешь для себя, а не для него. Үзеңә күпме кирәк шуны. Для живешь для себя, живешь не для него. Давай, күпме кирәк шуны Вот, әйт. күп сөйләп тормыйм инде, бик күптәннән бирле беләм. Бик яхшы кеше иде, бик матур кеше иде. Һәрвакытта да ниндидер киңәшләр дә бирә иде үзенә күрә. Менә без мин белмәгәннәрне. Вот. И шунарга күрә аның рухы шат булсын. Хәзер мин кыскача гына аның рухына укыйм. Бер мөбиненә хәтле генә Ясин сүрәсен. Ясин сүрәсе мәетләрне искә алганда да укыла, авырганда да укыла. Кем мәҗлестә йөрәк авырулы, баш авыруы булса, ул авырулар бетә Ясин сүрәсе укыгач. Аның шифалары бик күп. Шунага күрә инде мин хәзер сезгә Ясин сүрәсенең бер мөбиненә хәтле генә укыйм. Монда башка догаларны укыдылар. Ярдәмчем Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә булып, аның рухына барып, рухы шат булса иде. Амин. Әгуз биллахи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ясин вәл Куръанил хаким. Иннәкә ләминәл мурсәлин вә ла сират мустаким. Тәнзиләл газизир рахим. Литунзира каума ма унзира абаһум фәһум гафилун. Ләкад хаккал каулу галя аксарихим фәһум ла юъминун. Инна җәгална фи әхнахим әглалән фәһия иләл әскани фәһум мукмахун. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع وذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وسراهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين وزيتون وطور سين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين ليس لك أحكام الحاكمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي آمين Амин. Илаһи Раббым, Амин. хәзерге сәгатьтә Коръән Кәрим укыдык. Укылмыш, тыңламыш Коръән шәрифләрендә хасил булган әҗер савапларны хаслап дога кылабыз. Я Раббым, хаталыкларын, кимчелекләрен гафу иткән хәлеңдә шушы догаларыбызны, я Раббым, кабуллардан Амин. әйлә. Я Рабби, Амин. амин. Багышлыйбыз пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи вә сәлламның рух шәрифен, аның әһле бәйте сәхабаларына, изгеләргә, бу дөньядан иман белән үткән иман әһелләренең рухларына, ерак болгар бабаларыбызның рухларына, ислам дине аякка бассын дип йөргән, ислам дине өчен тырышып йөргән газиз әби-бабаларыбызның рухларына ирештереп, рухларын шат әйлә. Багышлыйбыз бүгенгесе көндә Алла хозурына күчеп, гүр дөньясында яткан Миннегали абыебызның кызы Ләйләнең рухына диеп багышлыйбыз, рухларын шат әйлә. Кабергә барып кергәндә рәхмәт фәрештәләре каршы алып, хисапларын җиңел кыл. Бу дөньяда яшәгәндә, фани дөньяда яшәгәндә Ләйләнең изгелекләре белән, үзенең эшләгән изгелекләре, биргән садакатлары, эшләгән изгелекләре белән, Я Раббы, пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлламның шәфәгатенә ирешеп, югары җәннәтләр анарга насыйп булсын, рухы шат булсын, каберләре нур булсын, кабер, я, тар кабере киң булсын, каберләрен Коръән нуры, иман нуры белән нурландырып, яткан урыннары мөнәввәр әйлә, тар каберләрен киң кыл, караңгүрләрен якты кыл, аның әти-әниләре, әби-бабалары, ир туганнары, кыз туганнары, аларның да рухлары шат булсын. Амин. Шушы табында Кул, догага кул күтәреп утырган дин кардәшләремнән, үземнән дога өмет итеп торучы барча әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз, ир туганнарыбыз, кыз туганнарыбыз, җиде буын әби-бабаларыбыз, аларның да рухлары шат булсын, безләрдән разый булсыннар, урыннары җәннәттә булсын. Шул укылмыш Коръән шәрифләренең хакы хөрмәтенә бу мәҗлесләр кабул мәҗлесләре булсын. Хәсәнә апа тарафыннан, аның булышучылары тарафыннан оештырылган шушы мәҗлес кабул мәҗлесләре булсын. Алла Тәгалә кабул итсен бу мәҗлесләрне. Һәрберебезгә Алла Тәгалә бу фани дөньяда яшәгәндә бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә яхшы сүзләр әйтеп, бер-беребезгә ачуланышмыйча, балаларыбыздан да авыр сүз ишетмичә, үзебез дә авыр сүз әйтмичә бу фани дөньяда яшәгәндә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп булсын. Калган вакытларда да хәерле, шатлыклы мәҗлесләрдә бергә-бергә шулай дус булып, туган телләребезне арттырып, туган телебездә сөйләшеп, балаларыбызны, оныкларыбызны да туган телебезне өйрәнеп, шушындый матур мәҗлесләрдә җыелырга безгә насыйп булсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Лә илаһ иллаллаһ, Аллаһ әкбәр, я Рахману, я Рахиму, я Басиру Галию, Зәл җәләли вәл икрам. Аллаһ әкбәр. Аллаһ рәхмәт. Алдына барсын, бөтен укыган догалар алдына барсын. Туктагыз, ниме, бер сүз әйткем кили. Немножко противоречивый. Был такой, ниме, мы не должны делить мусульман, русский, мы перед Аллахом все равны. Алексей бар иде, гомер буе эшләгән кеше әйтте. Корт белән